Теге фаҗигале язмышлар булган, безнең бабаларыбызны юкка чыгарганнар инде, нидән соң инде, революциядән соң. Шуңа күрә без диннән әзрәк читтәрәк тордык, куркып яшәдек инде. Теге Советлар Союзында әти дә, әни дә, бөтен яктан. Шуңа күрә без диннән читтә идек. Ә менә минем балалар үзләре хәзер, мин бит аларны дингә тартмадым бер качан да. Өйрәтмәдем менә дин дип, мәчеткә йөргизеп. Үзләре тартылалар. Үзләре. Балалар дигәндә... Менә бу бит гаҗәеп күренеш, име? Димәк, каннан килә икән ул нәрсә. Сезнең бер фикерегез миңа ошады, балалар дигәндә, менә минем балаларым үземә караганда да татаррак. Дөрес, шулай. Татар язучысыннан да татаррак булыр өчен нишләргә кирәк? Юк, дин. Бер нәрсә эшләргә кирәк. Асылы динме? Ие. Мин бик нык шатланам, һәм мин нык тынычландым ул мәсьәләдә. Чөнки алар намазда безнең өебезгә намаз керде, име, намаз укыйлар балалар, име, теге дуңгыз ите ашау дигән нәрсә юк, име. Балалар бик гаҗәеп тәртипле. Гаҗәеп. Ягъни булар мин өйрәтмәдем. Сезнең тәрбиядән тыш алар үзләре килделәр. Үзләре кан тарта икән. Кан тарта икән иманга, кан тарта икән тәртипкә, дингә. Менә бу минем өчен бик нык гаҗәеп күренеш. Димәк, әле безнең... Мин бит андый шул хәзер теге тәртипле кеше түгел, теге диннән дә инде безгә дингә дә өйрәтмәгәннәр, име. Без шундый шартларда үстек. Шулай тәрбияләндек без. Үзләре тартылалар балалар. Менә үзләре тартылалар балалар.